Занятие 5. На 5-м занятии вы узнаете, как использовать формы прошедших времен. Жай күні жылы була. Летом бывает тепло. Қыш күні салқын була. Зимой бывает холодно. Қышның бірінші айы декабрь була. Первый месяц зимы – декабрь. Декабрьда 31 күн була. В декабре бывает 31 день. Декабрьда ул Мәскәүгә барган. В декабре он ездил в Москву. Яз көне жылы буламы? Әйе, яз көне жылы була. Весной бывает тепло? Да, весной бывает тепло. Күз көне яңгырлар ява. Салкын яңгырлар. Осенью бывает дожди. Холодные дожди. Кыш көне кар ява. Зимой идет снег. Үткән елны кыш салкын булды. В прошлом году зима была холодной. Үткән атнада яңгырлар яуды. На прошлой неделе были дожди. 1200. 1200. 10, 20, 30, 40, 50. 10, 20, 30, 40, 50. 1900. 1900. 1940. 1940. Ел. Bir елда 12 ай була. Год. В одном году бывает 12 месяцев. Елның бірінші айы гыйнвар. Первый месяц года январь. 1941 ел. 1941 год. 1941 елда сугыш башланган. В 1941 году началась война. 1917 елда революция булган. В 1917 году была революция. Кичә дәрес булмаган. Вчера урока не было. Мин белмим, кичә дәрес булганмы? Я не знаю. Вчера был урок? Кичә мин дәрестә булдым. Вчера я был на уроке. Кичә мин дәрестә булмадым. Вчера я не был на уроке. Ә дәрес булганмы? Юк, дәрес булмаган. А урок был? Нет, урока не было. Кичә Мәскәүдә яңгыр булган. Вчера в Москве был дождь. Үткән атнада Америкада торнадо булган. На прошлой неделе в Америке было торнадо. Үткән елны Мәскәүдә зур симпозиум булган. В прошлом году в Москве был симпозиум. Үткән җәй Үзбәкстанда бик эссе булган. Прошлым летом в Узбекистане было очень жарко. Узган айда Пензада конференция булган. В прошлом месяце в Пензе прошла конференция. Кичә концерт ничәдә беткән? Белмим. Мин бит концертка бармадым. Вчера концерт во сколько закончился? Не знаю. Я вчера не был на концерте. Узган елны ул Мәскәүгә барган. В прошлом году он ездил в Москву. Ә синең Мәскәүгә барган бармы? А ты бывал в Москве? Әйе,
Минем Мәскәүгә барганым бар. Да, я бывал в Москве. Синең бу китапны укыганың бармы? Ты читал эту книгу? Әйе, мин бу китапны укыдым. Да, я эту книгу читал. Синең мондый эшне эшләгәнең бармы? Ты делал подобную работу? Юк, мин мондый эшне беренче мәртәбә эшлим. Нет, такую работу я делаю в первый раз. Икенче мәртәбә алай эшләмә. Былай эшлә. В следующий раз так не делай. Делай иначе. Бүген без бу эшне беренче мәртәбә эшлибез. Сегодня подобную работу мы делаем впервые. Кичә ничә дәрес булды? Кичә 3 дәрес булды. Сколько вчера было уроков? Вчера было 3 урока. Син татарча беләсеңме? Юк, мин татарча белмим. Мин татар телен өйрәнәм. Ты знаешь по-татарски? Нет, я не знаю по-татарски. Я изучаю татарский язык. А теперь прослушайте эти татарские словосочетания и предложения без перевода, повторяя их за диктором. Постарайтесь их понять. Җәй көне җылы була. Кыш көне салкын була. Кышның беренче айы декабрь була. Декабрьдә 31 көн була. Декабрьдә ул Мәскәүгә барган. Яз көне җылы буламы? Әйе, яз көне җылы була. Көз көне яңгырлар ява. Салкын яңгырлар. Кыш көне кар ява. Үткән елны кыш салкын булды. Үткән атнада яңгырлар яуды. 1200. 10, 20, 30, 40, 50. 1900. 1940 ел. Bir yılda 12 ay була. Елның беренче айы гыйнвар. 1941 ел. 1941 елда сугыш башланган. 1917 елда революция булган. Кичә дәрес булмаган. Мин белмим, кичә дәрес булганмы? Кичә мин дәрестә булдым. Кичә мин дәрестә булмадым. Ә дәрес булганмы? Юк, дәрес булмаган. Кичә Мәскәүдә яңгыр булган. Үткән атнада Америкада торнадо булган. Үткән елны Мәскәүдә зур симпозиум булган. Үткән җәй Үзбәкстанда бик эссе булган. Узган айда Пензада конференция булган. Кичә концерт ничәдә беткән? Белмим. Мин бит концертка бармадым. Узган елны ул Мәскәүгә барган. Ә синең Мәскәүгә барган бармы?
Әйе, минем Мәскәүгә барганым бар. Синең бу китапны укыганың бармы? Әйе, мин бу китапны укыдым. Синең мондый эшне эшләгәнең бармы? Юк, мин мондый эшне беренче мәртәбә эшлим. Икенче мәртәбә алай эшләмә. Булай эшлә. Бүген без бу эшне беренче мәртәбә эшлибез. Кичә ничә дәрес булды? Кичә 3 дәрес булды. Син татарча беләсеңме? Юк, мин татарча белмим. Мин татар телен өйрәнәм. Прослушайте контрольный текст. Повторяйте за диктором и поймите. Сез нинди тарихи вакыйгалар беләсез? Беренче Бөтендөнья сугышы кайчан башланган? Ул 1914 елда башланган. Икенче Бөтендөнья сугышы 1939 елда башланган, ә 1945 елда биткән. Бийек рус шагыйре һәм язучысы Пушкин ничәнче елда туган? Ул 1799 елда туган. Пушкин кайчан үлгән? Ул 1837 елда 37 яшендә һәлак булган. Ә бийек татар шагыйре Габдулла Тукай 1913 елда 27 яшендә үлгән. Какие вы знаете исторические события? Когда началась Первая мировая война? Она началась в 1914 году. Вторая мировая война началась в 1939 году, а в 1945 году закончилась. Когда родился великий русский поэт и писатель Пушкин? Он родился в 1799 году. Когда умер Пушкин? Он погиб в 1837 году в возрасте 37 лет. А великий татарский поэт Габдулла Тукай умер в 1913 году в возрасте 27 лет. Кичә, тарих, вакыйга, 100, гасыр. Вчера, история, событие, столетие, век. Тарихи, хәрби. Исторический, военный. Һәр вакыт. Всегда. Син татарча беләсеңме? Юк, мин татарча белмим. Ты по-татарски знаешь? Нет, я по-татарски не знаю.